Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру 9 май жеңу күні. Бәйрәм оңайынан республикабыз башқаласында өткен шаралар, суғыр шырында әдәбият һәм матбуғатның әһәмияте хақында. Жерге тағын килді емле язлар. Тарихларға уйлып қала йыллар, хәтерләрдә мәңгі сакланырлар, ветераннар узган данлы юллар. 1941 елның 22 июнь иртәсе халкыбыз хәтерендә мәңгегә уйлап кала. Шушы көнне илебезнең күген кара булыт каплый. Авырлыклар, югалтулар белән тулы 1418 көн һәм төн уза. Бу афәт бер генә гаиләгә дә кагылмыйча калмый. Ул яралар әле дә үзен сиздереп сыкрап тора. Бөек Ватан сугышы тәмамланганга 9 майда 79 ел тулды. Ничә еллар узса да хәтер яши, хәтер мәңгелек. Бөек җиңүнең бөек шатлыгы еллар дәвамында буыннан буынга, әби-бабадан онык-оныкчыкларга тапшырыла килә. Ватаныбызны саклап калган батырларның истәлеге йөрәкләрдән җуелырлык түгел. 1941 елда башланган Бөек Ватан сугышы 1945 елның 9 майында гына тәмамлана. Нәкъ шушы көнне Германия килешү актына кул куя. Бу СССР тарихында булган иң сөенечле көннәрнең берсе була. Кешеләр җиңү шатлыгыннан урамга агыла. Әлеге көнне хәтта бер-берсен белмәгән, бер-берсе белән таныш булмаганнар да кычаклаша, күрешә, бәйрәм белән котлаша. 9 май кичендә Мәскәү шәһәрендә моңарчы күрелмәгән салют ясала. Шушы вакыттан 9 май дәүләт бәйрәме һәм ял көне дип игълан ителә. Җиңү көне ул барыбыз өчен дә зур көрәштә халкыбыз күрсәткән намуслык, батырлык һәм ныклык билгесе булып тора. Бу көн безгә миллионлаган гомерләр бәрабәренә яулап алынган булуы белән бөек, изге һәм кадерле. Ватаныбыз өчен гомерләрен биргән бабаларыбызга без һәр вакыт рәхмәт хисләре белән яшибез. Бөек җиңү көне уңаеннан Казаныбызда узучы шаралар байтак. Араларында инде күркәм традициягә әверелгәннәре дә бар. Мисал өчен Татарстанның милли музее ел сайын җиңү байрагын киң җәмәгатьчелек игътибарына тәкъдим итә. Шара елдан-ел зуррак масштаб ала. В нашем музее 6 мая традиционно уже с 70-х годов проходит мероприятие, которое получило название «Знамя Победы». Это знамя представлено в течение многих лет, было в нашей музейной экспозиции. Периодически мы выставляем его в нашем музее-мемориале Великой Отечественной войны. Но для нас эта акция священна, и она приурочена традиционно ко Дню Победы и связана во многом с тем, что 146-я стрелковая дивизия, которая была сформирована в Татарской ССР, дошла до Берлина, и это знамя побывало около стен Рейхстага. Байракны Бөгелмә районының хезмәт алдынгылары әзерләүе мәгълүм. Ул 1961 елдан бирле Татарстанның милли музеенда саклана. Я хочу также сказать о том, что для нас Знамя Победы является священной реликвией, как и многие другие предметы, награды, такие как Мобийские тетради Мусы Джалиля, такие как документы и фотографии, и шлем Магубы Сартлановой, это и вещи Михаила Петровича Девитаева и многих известных и малоизвестных воинов, которые сражались за победу в Великой Отечественной войне. Эта акция для нас священная тем, что она проходит уже в течение многих лет, и мы, к сожалению, с болью
и со слезами наблюдаем за тем, как редеют ряды ветеранов. Сейчас практически на нашем мероприятии мы не видим участников Великой Отечественной войны. К нам приходят дети войны, которые помнят эту акцию. Шыннан да ветераннарыбызның сафлары сирәгәя. Бүген республикабызда 11 мең сугыш ветераны яши. Соңгы берничә елда аларның саны 3 тапкырга кимегән. В сегодняшнем непростое время у многих есть возможность и желание, самое главное, исказить эту историю. Но мы с вами никогда не дадим этого, потому что мы являемся наследниками той великой победы. И от нас с вами очень многое зависит, потому что кто, кроме не мы. И я желаю вам, уважаемые ребята, чтобы вы с честью носили гордое звание Советского Союза, гордое звание Российской Федерации. И были всегда теми сынами и дочерьми нашего Отечества, которые в трудную минуту придут на помощь и подставят свое плечо. Это поистине знаменательные события, и сегодня причастность к этому событию особенно актуальна и особенно велика. Быйыл Казанда жиңүү бәйрәме программасы 130 шараны өз ішіне алды. Әлеге шаралар кысаларында концертлар, ашык һавадагы музейлар, истәлекле мәйданчыклар ачылды. Халыкара һәм федераль акциялар узды. Шулай ук һәйкәлләрне, хәрби һәм туганнар каберлекләрен чистарту оештырылды. Дуслар, һәйкәлләр тәртипкә китерелде. Әлеге шараларның барысы да диярлек тарихи хәтерне саклауга юнәлтелгән. Жиңүү көненә багышланган чаралар апрель азагында ук башланды. Бу темага мәктәпләрдә сыйныф сәгатьләре, конкурслар, концертлар, күргәзмәләр һәм спорт ярышлары узды. 26 апрельдән республика башкаласында Георгий тасмасы федераль акциясына старт бирелде. Көн сайын волонтерлар һәм бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәте активистлары шәһәр халкына батырлык һәм көч символы булган тасмалар таратты. Акция Бауман урамында башланып, шәһәр паркларында һәм скверларында 9 майга кадәр дәвам итте. Моннан тыш Казан традицион рәвештә Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган, һәр кемнең истәлеген мәңгеләштерүгә юнәлдерелгән хәтер бакчасы һәм җиңү диктанты халыкара акцияләренә кушылды. Шулай ук 29-30 апрельдә Патриот Республика спорт патриотик үзәгендә балалар һәм яшьләр арасында хәрби гамәли спорт төрләре буенча җиңүгә тиңләшү спартакиадасы узды. Шәһәрнең һәр районында Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм тыл хезмәтчәннәре өчен бәйрәм концертлары узды. Ветераннар яшәгән йортларның ишек алдында шәһәрнең иҗат коллективлары чыгышлар ясады. Сүз уңайыннан Казаныбызда бүгенге көндә барлыгы 172 Бөек Ватан сугышы ветераны яши. Тыл хезмәтчәннәрен һәм тыл хатыннарын да исәпкә алганда, аларның саны 3230 кешегә җитә. 8 май көнендә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында җиңүнең 79 еллыгына багышланган традицион чара узды. Анда бөтен республика ветераннары катнашты. 9 майда исә тантаналы чаралар Архангельск һәм Арча зиратларына чәчәкләр салу тантанасыннан башланып китте. Җиңү паркында мәңгелек утка да чәчәкләр куелды. Төп бәйрәм чарасы 1000 еллык мәйданда узды. Менә ул данлыклы җиңү байрагы. Ул туган илгә мәхәббәтнең үзе. Ул туган ил бабаларыбыз өчен йөрәкләребездәге зур горурлык хисе. Әлеге байрак 1941-45 еллар белән датировкалана. Бу байракны махсус сак астында мөхтәрәм каравыл тарафыннан ул озатылып чыгылды музей экспозициясенә.
Байрақның үзенә килгәндә инде ул кызыл хәтфә тукымадан эшләнгән. 124 гә 138 сантиметрлы размерларда ул. Аның алгы өлешендә язылган немец оккупантларына үлем, Ленин Сталин байрагы астында алга җиңүгә дигән язулар урнашкан беренче ягында, икенче ягында инде 280-нче артиллерия полкына Бөгелмә районы эшчеләреннән диелгән беренче язма урнашкан, икенчесе фашист оккупантларын һәрберсен юк итәчәкбез дигән язулар урнашкан. Әлеге язулар алар алтын сары төстәге җипләр белән чигеп эшләнгәннәр. Байракны хәрби оркестр башкаруындагы марш яңгыравында Борис Кузнецов исемендәге Казан кадет мәктәбе тәрбияләнүчеләреннән торган почет каравылы алып чыкты. Байракны чыгарганнан соң оркестр Россия һәм Татарстан гимннарын башкарды. Тарихына килгәндә, музейга килү тарихына килгәндә инде бу байракның кызганычка каршы мәгълүматлар бик аз сакланган. Бу төгәл фактлар белән әйткәндә, әлеге байрак 1961 елның 20 мартында СССРның үзәк кораллы кешеләр музее тарафыннан безнең музейга тапшырылган. Һәм менә 60 елдан артык инде әлеге байрак бик кадерләп музей фотларында саклана. Шулай ук кичә барышында Фатих Кәримнең фронтта язган шигырьләре, аңа гаиләсе юллаган хатлар укылды. У Лели по арифметике получила 5, по письму 4. Я по чтению 5, по письму 5, по арифметике 5. Папа, у меня и Лейли нет портфеля. Папа, до свидания. Пиши почаще письма. Каримова Ада, твоя дочь. Әлбәттә, бу чараның әһәмияте зур, чөнки үсә торган безнең буын күбесе белеп бетермәй, хәтта шундый байраклар булганын да, бу байрак инде аеруча әһәмияткә ия, чөнки ул Бөек Ватан сугышын үткән байрак. Һәм ул безнең төп нөсхә булып саклана фондларыбызда, тупланмаларда. Бу нөсхә әлбәттә аерым бер бүлмәдә саклана һәм температура режимында саклана, аның дымлылыгы да. Һәм инде әлбәттә бер көнгә генә чыгарыла, чөнки үзегез беләсез, бу яңа әйбер түгел. Ул барыбер тузарга да мөмкин. Шулай ук безнең 15 февраль көне әйтеп үткәнчә, мобиль дәфтәрләрдә шулай ук бер көнгә генә чыгарыла. Бу бит инде безнең тарих, тарихны, чын тарихны күрер өчен менә дигән мөмкинлек. Гасырлар да жуймас бу җиңүне. Хөрмәт сүнмәс бездән сезләргә. Мәңгелек ут кебек йөрәкләрдә хәтер уты янар мәңгегә. Бөек Ватан сугышы елларында халыкның һәм сугышчыларның рухын күтәрүдә әдәбиятның роле аеруча зур була. Тик язучылар тылда калмый, илебезне саклау өчен яукырына китә. Сугышта республикабыздан барлыгы 124 язучы катнаша. Шуларның 34-те һәлак була. Һәр язучы иҗатында сугышны зур фаҗига буларак чагылдыра. Алар яукырларында да иҗат итүдән туктамый. Сугышның беренче елларында ук татар китап нәшрияты чыгарган сәяси әдәбиятның гомуми тиражы 2 миллионнан артып китә. Казан СССР матбугатының иң әһәмиятле үзәкләренең берсенә әверелә. Шәһәрдә вакытлыча берничә үзәк газета да чыга, ләкин күпчелек редакцияләрнең хезмәткәрләре эш урыннарын ташлап фронтка китеп бара. Сугышка киткән күп кенә язучылар фронт газеталарында эшли. Фронтта татар телле матбугат 1942 елның июлендә чыга башлый һәм укучылар арасында бик тиз популярлык казана. Сугыш чорында татарча 16 фронт газетасы нәшер ителә. Язучылар үзләренең ялкынлы сүзләре, ватаныбызга карата мәхәббәт, тугрылык, ышаныч белән сугарылган әсәрләре аша солдатларның йөрәгенә үтеп керергә, аларны рухландырырга тырыша. Сугыш никадәр генә фаҗигале булмасын, татар язучылары бер генә минутка да ватан, халык үз намуслары алдындагы бурычларын онытмый, үлемсез әсәрләр тудыра. Туган якларга әйләнеп кайткан язучылар әдәби сафларга басып, иҗат эшчәнлекләрен дәвам иттерә. Алар яу кырында күргән кичергәннәренә таянып, төрле жанрларга мөрәҗәгать итә. Сугыштан соңгы елларда туган әсәрләрдә солдатларның батырлыклары, тыныч тормышта яшәүчеләрнең фидакарьлекләре яктыртыла. Дистәләрчә романнар, повестлар, хикәяләр, поэмалар, шигырьләр языла. Бөек җиңү көненә багышланган чараларны барлауны дәвам итәбез. Араларында Россия күләм форматта узучылары да бар. Мисал өчен, җиңү варислары дип аталучы хәрби спорт җыены шуларның берсе.
Биредә Россиянең төрле төбәкләрендә хәрби уку йортларында белем алучы кадет-курсантлар һәм Татарстанның Эчке эшләр министрлыгының тынлы уен кораллары оркестры катнашты. Мин Аллаһ Таала рәхмәт укыйм, чөнки Аллаһ Таала бирде миңа мөмкинлек шушы бәйрәмнәрдә катнашырга. Менә аны аңлап һәм белеп, нәрсә икәнен аңлап катнашкан өчен Аллаһка зур рәхмәт, чөнки безнең әти бабайлар безнең Башкортстандан булган күрә, бездә картата иделәр. Анда безне картайталар шушы вакыйгаларда катнашканны белебез, катнашканнар бит арабит. Һәм менә аларның безнең эшен дәвам итәбез. Үзебезнең эшебезне башкарып, яшьләрне патриотик хисләр белән воспитать итәбез, тәрбия ясыйбыз. Татарстанның Эчке эшләр министрлыгы оркестры мондый төр чараларның яме, күрке дисәк тә ялгышмабыз. Репертуарларында татар башкорт көйләренең дә булуы, халкыбыз милли моңнарына да игътибар бирелүе аеруча шатландыра. Репертуарда бик күп халык көйләре. Чөнки кызганычка каршы бу юнәлештә бик кеше коллективлар юнәлешне алып бармыйлар. Минем өчен кызганыч, чөнки татар халык көйләрен, татар башкорт халык көйләрен кемдер булса да алып барырга тиеш бит. Шуның өчен бу үземә вазифаны үзем йөкләдем, һәм тырышам алып барырга. Әлбәттә, Яхин баранда Сайдаш әйбит, Луиза Батыр-Болгари, аның белән бик яктыш дусларбыз. Үзебезнең концертта кулланабыз, әлбәттә. Әлбәттә, җиңү көне якынлашкан сайын оркестрның графигы да тыгызлана. Шаралардан бушап торган арада аларның концертларын да тамаша кылырга мөмкин. Без хәрби булганга күрә, без иртән дә эшләйбез, кич тә эшләйбез, яңгырда да, корда да дигәндәй, чөнки безнең эше шундый башкарыла. Без бит менә Эчке эшләр министрлыгы оркестры булгарак, безне төзүләр, чтобы аларның кичәләрендә катнашырга. Ул булай әйтик, тантанлы кичә булсын, бәйрәм булсын, кызганычка каршы кай вакытны соңгы юлга да узатабыз. Шуның өчен баштагы иң беренче безнең эшебез Эчке эшләр министрлыгында катнашырга. Шул вакытта без концертлар бирәбез. Профессионал музыкалар булган күрә, төрле юнәлешләрдә концертларны башкарабыз. Әйтик, джаз, классик булсын да, поп музыка булсын, татар әсәрләре там, чит ил композиторлары. Шуның өчен үзебезне монда балык кебек суда хис итәбез. Бөек җиңү ул данлы ватаныбыз тарихының иң күренекле вакыйгасы, халыкның кырыштай нык рухы, каһарманлыгы күрсәткече. Әлеге зур тарихи вакыйга бер кайчанда онытылмас, буыннардан буыннарга тапшырыла килер. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген 9 май җиңү көне. Бәйрәм уңаеннан республикабыз башкаласында үткән чаралар, сугыш чорында әдәбият һәм матбугатның әһәмияте хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенҗе петмейді. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм һәм кәмнең теле.